Әминә апаны спектакльләрдә күреп белсәм дә, һәм ул күршедәге Буа районында гына яшәсә дә, аның белән очрашып, якыннан аралашканым юк иде әле. Сәхнәдә генә түгел, тормышта да ул һәрчак шаян, җитез һәм җыр телле икән. Әлбәттә, инде беренче сүз аның балачагы, сәхнәдәге беренче адымнары хакында иде. Балалар бакчасында жүргәндә һәрбер концертны, һәрбер була торган тамашаны мин алып барайдым. Әле берсендә хәтерлим, хәзер безнең балалар бакчасы белән чыгып бастык кытларга бер бәйрәмдә. Вот председатель малай сөйләми генә бит. Безнең бергә инде үстек бергә уйна. Тәгәне барып сугып жыктым сәхнәдә. Сөйлисеңме син бүген юкмы дип. Моннан 65 ел элек Буа районының Түбән Наратбаш авылында дөньяга килгән Әминә апа, сабый чаклар яшьлек еллары олыгая барган саен ешрак искә төшә икән ди. Менә зияр кылы чыгасың да, теге ягында Сабантуй иде гомер буе. Менә ничәнче елны гына теге Буа кырыена ясадылар инде. Шуның хәле күңелле, бөтен җимында җиләк җыярга, каен себеркесенә, гомумән инде бөтен авыл халкы шушында ял итеп, шушында гомердә. Гөл шушында. Гомер буе театрда уйнарга хыялланган Әминә апаны беренче тапкыр зур сәхнәгә театрда уйнарга Динә Латыйпова чакыра. Сиңа бер роль бар, Әминә апа. Кеше таба алмыйбыз. Синеке ул Григорий икәүләрендә Палыйти роле. Менә шуннан киттем. Узган гасырның 50нче еллар азагында Түбән Наратбаш авылында салынган Әминә апа укыган мәктәп әле бүген дә сакланып калган. Беренче класстан алып 8нче класска шунда укыдык. Менә безнең сыңга эштәрзә безнең класс. Менә бу укытучылар бүлмәсе иде. Без якын идек укытучылар бүлмәсенә дә. Һәр вакыт шушында иртүк керәсең, кичкә чыгасың, аннарсың әле бит элек бик күп иде кружоклар. Менә шунда тагын шушы классыбызда, шунда узды безнең гомер. Ул чакта Әминә апалар сыйныфында 24 малай һәм кыз укый. Күп еллар узса да, ул аларның хәзер һәрберсенең кайда яшәп, кем булып эшләүләренә кадәр белеп тора. Бик еш очрашабыз. Мин аларны оештырып кына торам. Кайтыгыз, кайт. Инде без ничәбез юк. Ничәбез юк. Менә шуңа күрә шатланып очрашырга кирәк. Әминә инде кечкенәдән бергә укыган вакытта бөтенесен булдыра торган оештыручы, оста оештыручы. Без инде кечкенәдән артист булыр диядек, бөтен нәрсәне җиренә җиткерергә тырышабыз. Әлеге авыл мәктәбе Әминә апага белем бирү белән бергә аңа беренче мәхәббәтен дә бүләк итә. Үзеннән 2 сыйныфка олырак булган Рафаэль абый белән алар 45 ел гомер итәләр. Бергә үстек инде, бербез ашап киттек тә, йөрдек. Армия азатты инде, армиядан кайтты дигән кебек. Аны шулай дәвам иттек инде. Үземдәге бер көнне икенне кенә түгел инде, уже төпләп йөри торган инде. Харис, мине бит син яшәгән общагага урнаштырдылар, Харис. Мин бит сине беренче күрүдә үк яраттым, Харис. Яшь идең, шибәр идең. Кара бөдрә чәчле идең, өздереп гармунда уйныйдың, Харис. Кем әйтмешли бер күрүдән яратышып кавышсак та, тормышта һәрчак җылы җәй генә түгел, буранлы кышыда, җил яңгырлы көзедә булды дип искә ала Әминә апа. Мактанмасыннар да, әйтмәсеннәр дә, бөтен ирләр дә бертисле, бөтен хатын-кызлар бертисле. Ничектер инде сине Аллаһ Тәгалә кушкан икән. Барыбер юл таба белергә кирәк. Менә бер заман Рафаэль белән тавышландык та киттем чыгып Казанга. Ай, измим дә куймыйм, айрылам мәйтәм, Рафаэль миңа шулай дип әйтә, Рафаэль миңа булай дип әйтә. Апам утыртты мине. Беренче нанам ди, чәй тынычланды, утыртты. Мин аларга гомерем буе рәхмәтле, безнең семьяны саклап калганга күрә. Син ди авыл хатыны ди. Сиңа кыен булган чагында күңелең белән авылның һәрбер йортына кирип чыкнанам ди. Ансының ире кайтмаган ди. Бусының әле баласы алай, бусының кайнанасы. Сез шуның хәтлек хан сарае кебек йортта яшисез ди. Ничек тә ди бер-береңә юл биреп ди. Ничек тә бер-берегезне аңлап ди, яшәргә тырышыгыз ди. Ул бераз дәшмәдер, мин бераз дәшмәдер, менә ситәсен инде. Узып китән шулай. Яшьләргә нинди яшәйтер идегез? Нишләр кирәк шундый вакытларда? Шартламасын өчен пасур. Урамга чыкмаган. Да, шартламасын шуна бер генә нәрсә әйтеп була. Түземлек тә бер-беренә юл бирү. Әйе, бу тормышта бар да үтә. Яхшы яшәсәң дә, начар яшәсәң дә гомер уза. Кешегә 2 гомер бирелми һәм узган елларда кире кайтмый. Юлыма чыгасың, кулларың сузасың, оныттың кадерлем дисең дә, ынтылмый назларың, яшелегем язлары, исемдә
есімде, есімде. Татарстанның Буа районынан Рамис Сафин, татарлар.